Ne kadar sorunlagansızlar. Menim Göznur'um Aliябез зор кызыбыз. Менә бер генә сүз әйтеп үтмичә булдыра алмыйм. Мин Мәскәүдәге 2 югары уку йортын ташлап, Казанга театр училищесына кирдем дә, сөйнеп кайттым. Әтием әйтәм, әтием, әни, мин артист булырга укырга кирдем, артист булам. Әти миңа шактый гына карап торды да, "Эй, кызым, бигрәк авыр һөнәр сайлагансың бит. Менә сиңа бухгалтер булырга кирәк иде, бухгалтер. Акча гына санап, җиңел генә эшләгән булыр идең, бай булган булыр идең" дип. Әлбәттә, үз сүзле бала сәхнәне тарту көчле булгандар. Мин инде үз юлымны сайлаган юлымнан киттем. Әмма менә минем 2 кызым да дәватиләр әйткән киңәшкә колак салып, бүген Aliябез Финанслар министрлыгында эшли. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Алсуыбыз укый, Финанслар институтында һәм юридик институтта, университетта дип әйтәләр бит инде хәзер. Aliябез бүген улыбыз, киявем, улым дип әйтәм, Илнур белән безгә матур 2 анык белән киттеләр. Әминәне күрдегез, менә үзенең коллективы белән чыгып биделәр. Әминәбез һәм Ясминәбез. Йөрәк пәрәләребезгә, безнең барыбызның да балаларыбызга саулык, сәламәтлек, тынычлык һәм ата-аналарыбызга бер кайчанда бала кайгысы күрергә насыйп булмаса иде дигән теләктә калып, сезнең алдыгызда 2 әни балаларыбызга багышлап җыр. Балаларым сезгә дуга кылып, исәнлекләр телим ятканда. Ходаемнан бәхет тәүфыйк сорыйм, һәр вакытта таңнар атканда. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җирдә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Горур басып алга атлагыз, сез тормыштан сез артта калмагыз. Шатландырып яшәгез сез безне, хәсрәт утларына салмагыз. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Балаларым сезгә дуга кылып, исәнлекләр телим ятканда. Ходаемнан бәхет тәүфыйк сорыйм, һәр вакытта таңнар атканда. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Ишетегез йөрәк бәгырьләрем, миннән сезгә бары шул теләк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Җиргә һава кирәк булган кебек, сездә безгә шулай бик кирәк. Сабыйым, минем өчен һаман сабыйым. Алиям Гараева. Рәхмәт, кызым.